Материя авылының коммунизм урамында яшәүчеләр бу көнне иртәдән үк урамдагы җанлылыкка игътибар итте. Нәкъ менә бу көнне Нияз абый яңадан яшьлегенә таулы һәм чокырлы Афган юлларына кайтып килде. Үзенең хезмәттәшләре белән очрашты. Алар барсы да бирегә аның шатлыгын һәм аңа булган хөрмәтләүне уртаклашырга килгән иде. Нияз служак безне чакырды, шундый мероприятие, килегез дип, возможность булса, менә без җыелып килдек инде. Булай сөйләшеп торабыз. Минем килгәләгән бар, без килгәнә инде беренче ел тамазатында. Ниязны күрше. Без майский призыв, ул ноябрьский көзгә призыв. Ну, ел ярым бергә ниттек инде. Служить дип. Афганга бергә кирдек, анда йөрдек. Нияз Хайбарахманов тумышы белән дә гомере буе яшәгән урыны белән дә Материя авылы егете. Шушы авылда Миңне Мәрзия һәм Рәкыйп Хайбарахмановлар гаиләсендә 4нче бала булып дөньяга килә ул. Солдат тормышын Үзбәкстан Республикасының Фергана шәһәрендәге хәрби десантчылар частендә башлап җибәрә. Әфганстан Республикасында хәрби бәрелешләр башлангач, аларның частен бик тиз арада Әфганстанның Баграм шәһәренә күчерәләр. Без сезнең белән горурланабыз, килгәнегезгә бик зур рәхмәт. Сез инде безгә һәрвакыт үрнәк күрсәтәсез. Сез һәрвакыт үрнәк күрсәтәсез нәрсәгез белән, дуслыгыгыз, бердәмлегегез белән. Менә безнең республикада без шуны бүген кабат-кабат әйтеп киттек. Дингә карамастан, телгә карамастан, националистка карамастан, без монда бердәмлегебез, бергә булган тарихыбыз белән горурланабыз дип. Шараны районның иҗтимагый рәисе Ришат Султанов һәм музей хезмәткәре Рауль Тимкин кызыклы да, излекле дә итеп алып бардылар. Локаль сугыш ветераннарының район иҗтимагый советы рәисе Данил Госманов та ветеран афганчага тәбрикләү сүзләрен җиткерде. Нияз Рәкыйпович, сиңа киләчәктә дә гаиләгездә матур, изге, ныклы гаилә терәге, кызларыгызның, яхшы кияүләрегезнең куанычында яшәп, оныкларыгызның мәрхәмәтен күреп, игътибарын күреп, киләчәктә дә шулай яшәргә ястым иде. Бәйрәм чарасы берсеннән-берсе матур котлау һәм тәбрикләү сүзләре белән дәвам итте. Материя авыл җирлеге башлыгы Илдус Шамгынов та, Материя авылы аксакалы, мәгариф ветераны Мирзанур ага Галимов та кызыклы да, матур да теләкләрен белдерделәр. Ветеранның гаиләсе дә күрсәтелгән хөрмәтләүләр өчен рәхмәт сүзләрен җиткерде. Рәхмәт инде безне зурлап килгәнегез өчен. Хакимият башлыгыннан алып, бөтен авыл халкы, туган тумашалар җыелды безне хөрмәтләп. Рәхмәт инде. Бу зур тантананы безнең семьяда үткәргәнегез өчен горурланабыз. Нияз аңа лаек. Бик зур рәхмәт сезгә, сау-сәламәт булып, бер-берегезне яратып, хөрмәт итеп, безгә кирәк булып, озын-озак бергә яшәргә язсын. Ниһаять истәлек тактасы япмасын ашарга вакыт җитте. Әлеге тантаналы вазифаны район башлыгы Альберт Хуҗин, Данил Госманов һәм Нияз абый Хайбарахманов үзе башкардылар. Менә шундый үрнәк гаилә башлыгы, ярдәмчел һәм киң күңелле Афган сугышы ветераны ул Нияз Хайбарахманов. Сугыш утларын күрсә дә, күңеле тупасламаган, һәркемгә елмаеп эндәшүче, һәркемгә олылап сәлам бирүче хөрмәтле ветеран булып, әле озак еллар яшәргә насыйп булсын. Фәридә Гаинтинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. In